Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Әкрен барсаң, ераграк китәрсең. Агымдагы елның 10 аенда Әлмәт районында җил куарлар гаебе белән 38 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Нәтиҗәдә 15 кеше һәлак булган. ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне нәрсәгә өнди? Акчасыз һәм посылкасыз калдырган. Әлмәттә яшәүче кызны ялган курьер алдаган. Җинаятьтә балык булмаган үсмер гаепләнә. Рәхмәт һәм хөрмәт белән Тимәш авылында халык тәкъдиме белән танылган шагыйрь суфи, галим, дин эшлеклесе һәм мәгърифәтчегә багышланган мәдәни агарту комплексы ачылды. 15 кешенең гомере өзелгән, 54 зыян күргән. Ел башыннан алып бүгенге көнгә кадәр дәүләт автоинспекциясе шундый санар китерә. Әлеге аварияләр җил куарлар сәбәпле чыккан. Тизер яратучылар гаебе белән 38 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Һава торышы хәлне тагын да катлауландыра. Нужно, наверное, соблюдать правила дорожных движений. Аварияләр булмасын өчен бары тик кагыйдәләрне белергә һәм аларны бозмаска гына кирәк. Ринат Саддинов шулай фикер йөртә. Машина белән идарә итүдә Ират 30 еллык тәҗрибә туплаган. Шушы гомер эчендә аңа бик күп аварияләр күрергә туры килгән. Гадәттә һәлакәтләр машина йөртүчеләрнең ваемсызлыгы сәбәпле килеп чыга, ди Ринат Саддинов. Тизлек арттыру иң еш очрый һәм куркыныч кагыйдә бозуларның берсе булып тора. ЮХИДИ хезмәткәрләре моны ел әйләнәсе тикшерә. 10 ай эчендә Әлмәт җил куарларына 400-гә якын штраф язылган. Ел башыннан ел билгеләрен соңга сукмаган һәм үз гомерләренә битараф булган машина йөртүчеләр 38 юл транспорт һәлакәте булдырган. Хәзер исә хәл тагын да катлаулана. Кар, бозлы яңгыр кебек явым-төшемнәр, томан, буран вакытында аеруча игътибарлы булу зарур. Андый вакытта машина йөртүче имин тизлек сайларга тиеш. Кирәк икән, гомумән транспорт чарасын туктата ала. Хокук бузуларны һәм фаҗигаләрне кисәтү максатыннан дәүләт автоинспекциясе тизлек дип исемләнгән акция үткәрә. ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне начар һава шартлары вакытында имин тизлек сайларга, хәрәкәт вакытында игътибарлырак булырга һәм билгеләнгән тизлек режимын тайпылышсыз үтәргә өнди. 2021 елның апрелендә Әлмәттә яшәүче кыз посылка тапшырырга теләп 5000 сум акчасыннан колак каккан. Курьер табу өчен ул киң таралган интернет хезмәттән файдаланырга булган. Кыз машина йөртүче таба һәм посылканы китерү турында килешә. Тик алган курьер посылканы тиешле ноктага алып барып җиткерми һәм гомумән ул моны башкарырга җыенмаганда. Шикләнүче тоткарланган яшүсмер җинаятьчел табышы турында безнең иҗат төркеменә сөйләде. Регистрировался в WhatsApp на этот номер, потом создал фишинговую ссылку в боте и отправлял человеку. Шулай итеп, 17 яшьлек Чиләбе егете 5 кешедән 25 мең сумнан артык акча урлый алган. Кырыгалдарларның соңгы кармагына Әлмәт кызы эләккән. Аферист гамәлләреннән зыян күрү белән ул полициягә мөрәҗәгать иткән. Зыян күрүче ханым сүзләренә караганда, ул махсус мобиль кушымта аркылы башка шәһәргә документлар җибәрү өчен машина йөртүче эзләгән. Кызга акча күчерү өчен сылтама килә. Аны-моны сизмичә ул биредә карта реквизитларын кертә. Соңрак аның исәп-хисабыннан бар булган акчасы юкка чыга. Шулай итеп, кырыгалдар кызны 5000 сумсыз калдыра. Әлмәт җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре мошенниклыкны ачып, эш сәфәре белән Чиләбегә юл тота. Биредә алар әле хөкем ителмәгән чикләнүчеләрне тоткарлыйлар. Хәзерге вакытта шикләнүченең шундый ук җинаятьләргә кагылышы булу-булмавы тикшерелә. Тикшерү бүлеге Җинаятьләр кодексының 158-нче маддәсендә каралган 3-нче пункт буенча җинаятьче буенча тикшерү алып бара. Ул намуссыз хезмәт хакын бургер, туңдырма һәм башка яшүсмерләр өчен күңел ачуларга тоткан. Егет җинаять кыларга интернеттан өйрәнгән. Ә менә җәзадан качу усулы күрәсең анда язылмаган булган. Леногорск районының Тимәш авылында Габдрахим Утазимәнигә багышланган мәдәни тарихи комплекс ачылды. Галимнең исемен мәңгеләштерү карары 2018 елда җәмәгать тыңлауларында кабул ителгән иде. Әлеге тәкъдим белән авыл халкы чыкты. Габдрахим Утазимәни исемен мәңгеләштерү тарихы 1994 елларга ук барып тоташа. Ул халкы галим кабере урынына урта гасыр стилендә таш төрбә сала. Нәтиҗәдә ул республика хәймиятендәге мәдәни мирас объекты дип таныла. 2018 елда Тимәштә мәдәни тарихи комплекс булдыру тәкъдимен республика хакимияте хуплый һәм моның өчен махсус грант бүлеп бирә. Галимнең тормышы Леногорск районы белән тыгыз бәйләнгән. Монда ул яшәгән, балалар һәм өлкәннәрне ислам кануннарына өйрәткән, әдәби эшчәнлек белән шөгыльләнгән. Ислам дөньясында Габдрахим Утазимәни татар шагыйре, суфи, галим, дин эшлеклесе һәм мәгърифәтче буларак билгеле. Ул борынгы Коръән үзекләрен торгызу белән танылган. Тимәш авылының үзәк урамы Утазимәни исемен йөртә. Мәдәни тарихи комплекста шунда ук урын алды. Бүгенге шушындай матур җирдә, шушындай Утазимәни комплексын ачу хактан да Татарстан өчен, татар милләте өчен һәм бүтән милләтләр өчен бу зур истәлек тә, шул вакытта зур рәхмәтлек тә һәм зур өмет тә.
Йор Шалуда яшәүче Гөлнар Әхмәтова Габдрахим Утазимәнинең ерак туганы. Моны ул әбисеннән белгән. Киләчәктә балаларына һәм оныкларына бу хакта сөйләргә ниятли. Бөек галим хөрмәтенә истәлекле мемориал ачу ханым өчен зур бәйрәм. Әлфия Ямаева гомеренең байтак өлешен мәгърифәтче нәселен өйрәнүгә багышлаган. Аның сүзләренчә Утазимәнинең 20 баласы бар. Шуларның 19 аңа эзләп табырга насыйп булган. Бүгенге мәктәп укучылары да мәгърифәтче иҗатын өйрәнәләр. Тимәш авыл мәктәбендә Утазимәнинең тормыш юлы һәм иҗаты белән сыйныфтан тыш дәресләрдә дә таныштыралар. Әлеге белем йорты республикада яшәүче халыкларның телләрен һәм традицияләрен саклауны күз уңында тоткан проект белән грант тоткан. Бу акчаларга мәктәптә күренекле Якташ исемендәге музей барлыкка киләчәк. Укучыларыбыз бик актив, башка бәйгеләрдә, конкурсларда аның поэмаларын сөйләп катнашалар, чыгыш ясыйлар, күп кенә урыннар яулыйлар. Шулай ук 5 елга бер мәктәбебездә зур иттереп фәнни-гамәли конференция үткәрелә. Ул Габдрахим Утазимәни укулары дип исемләнә инде. Габдрахим Утазимәни исемендәге комплекс зур гөмбәз астында урнашкан. Диварлар урынына зур-зур колонналар, истәлекле урында стеллар урнашкан. Анда мәгърифәтче әсәрләреннән өзекләр язылган. Нәкъ үзәктә ачылган китап рәвешендәге һәйкәл. Ерак түгел генә җәмәгать киңлеге фонтанлы сквер да бар. Мәйданчыкта мәдәни чаралар оештырырга мөмкин. Балалар өчен уен зонасы, спорт сөючеләргә тренажерлар каралган. Бүгенге көндә күпчелек баулар махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәр төрле ярдәм күрсәтергә тырышам. Баулда яшәүче Рауза апа Галиуллина да әлеге эшкә үз өлешен кертергә булган һәм җылы юкбашлар бәйләү өчен июнь өрли башлаган. Айгөл Хөсәенова кул эше остасы белән танышып кайтты. Менә тагы 4 көнҗәләр без сезгә бетәре алып килдек, эшләп тә утырасыз икән. Рауза апа Галиуллинага тагын 5 көн җәләйен килде. Кул эше остасы аны яхшылап карап алды. Гыйнвар аенда Рауза апага 90 яшь тула, ул сугыш чоры баласы. Илебездәге вазгыятькә өлкән яшьтәге ханым бердә битараф түгел, яңалыклар белән танышып тора. Җиңүне якынайтуга ул да үз өлешен кертергә уйлаган. Бүгенге көндә Рауза апа кайчандыр өен өрләп яшәгән вакытларын искә төшереп эшкә керешкән. Чөнки җылы оек-баш бәйләү өчен яхшы өрләнгән җеп тә кирәк. Ә бу эш һәркем кулыннан да килми. Үз кешемне кертергә булдым, яннарын эрләп бирмәкче булам. 90 яшымда мин. Исән-сау әйләнеп кайтсыннар сугыштан, я Рабби. Баулы хатын-кызлары хәрбиләргә ярдәм итү нияте белән күптәннән эшкә тотынды. Алар куллары белән бәйләнеп җибәрелгән оек-башлар хәзер инде бихисап. Буындагы апалар с удовольствием өлешебез керсен тагын нәрсә белән инде без ярдәм итәләбез дип тырыштык инде. Рауза апаның кулларында орчык биегенә, җитез куллары белән ул дигәнче йонны өрләп тә куя. Бераз арып китсә, кызлары янына ашыга. Ә алар әниләренә изге эшендә һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Молодец, 90 яшенә карамастан менә только җигерле. Армадыңмы дигәндә, юк әле дип биеп тә җибәрә. Рауза апа кирәк хәтле ярдәм итәргә әзер. Аның теләге бер: егетләребез тизрәк исән-сау өйләренә әйләнеп кайтсын. Зәй районы башлыгы мобилизацияләнгән егетләрнең әниләрендә кунакта булды. Разиф Кәримов хатын-кызларга уларына яхшы тәрбия биргән өчен рәхмәтен белдерде. Аларның үтенечләрен һәм теләкләрен тыңлады. Адилә Борханова дәвам итә. Район башлыгы Разиф Кәримов Аксар авылыннан мобилизациягә алынган егетләрнең әниләрен аналар көне белән котлады. Очрашу Гүзәлия һәм Рәхиф Хәбибуллиннар йортында узды. Район башлыгы рәхмәт сүзләре әйтеп, хәрбиләрнең аналарына чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Бу атнада гына Казанда да булдык, без анда атна сайын булабыз. Бу атнада тагы барып кайттык менә. Командирлары белән күрештем. Танк училищеның да җитәкчесе белән, командир полкалар белән дә, эксподадан иде дә, значит, танковый полигонда да очраштым. Шуңа күрә зәй җегетләре нормаль шәп җегетләр диде командирлар. Мобилизацияләнгән Аксар егетләренең әниләрен җирлек башлыгы Юрий Гыйльманов та шәхсән тәбрикләде. Сезгә инде исәнлек-саулык, тазалык, байлык, кайгы-хәсрәтләр булмасын. Тизрәк сугышлар бетеп, Алла берсә, безнең барыбызның егетләребез исән-сау гына барып кайтсыннар. Данил Казанда әзерлек узып, хәзерге вакытта махсус хәрби операциядә катнаша. Аның сыйныфташы Раил дә алгы сызыкта. Мобилизацияләнгән тагын бер Аксар егете Эдуард бүгенге көндә Казан танк училищесы полигонында хәрби әзерләнүдә. Вам от меня личные цветы. Бәйрәм көне алдыннан район башлыгы хәрби операциядә һәлак булган якташыбыз Дмитрий Милочкинның әнисе Людмила Михайловна белән дә очрашты. Россия президентының Дмитрий Милочкинны батырлык ордены белән бүләкләү турындагы указга кул куюын хәбәр итте.
Район җитәкчелеге җирле депутатлар Зәйдән мобилизацияләнгән барлык ир-егетләрнең әниләре белән очрашып, бәйрәм белән кутладылар. Аларның булган сораулары хакимият тарафыннан аерым игътибарга алынды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәттің балалар йортында тәрбияләнүчеләр үз көчләрен көрәшләрдә сынады һәм футбол буенча дөнья чемпионаты матчында катнашты. Моның өчен яшүсмерләргә ерак китәргә туры килмәде, чөнки буларның барысы да виртуаль. Балалар өчен киберспорт буенча мини-турнир узды. Тулырак киләсе сюжетта. Этим двигаешься, этим бьешь. 20 малай һәм кыз виртуаль футбол кырында үзләрен һөнәри уенчылар итеп хис итә алды, яки әкияти җан ияләренә үрелде. Яшьләр үзәге активистлары, компьютер клубы вәкилләре балалар өчен компьютер уеннары буенча мини-турнир оештырды. Яңа елга әле яраграк, шуңа да карамастан яшьләр үзәге активистлары әлеге тылсымлы бәйрәмгә багышланган чараларга башлангыч бирергә булган. Виртуаль өчен барлык белән дус булмаганнарга өстәл уеннары тәкъдим ителәр. Кибертурнирда катнашучыларның барысында тәм-томнар белән сыйладылар. Ә соңыннан балаларга бүләкләр, колонкалар, колакчалар һәм өстәл уеннары тапшырылды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар. Хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.